Güzel hanım, sağolmuşsuz, hoş geldiniz. İsәнмесез. İsәнмесез. Bu günlerde elbette en mühim soruların birisi ol, nişik halleriniz, isenlik, sağlık, şükür mü? Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Туган көн алдыннан сезнең белән очрашуыбызга без дә бик шат. Ничегрәк әзерләнәсез туган көнгә? Ниндирәк хисләр күңелдә? Бір де әзірләнмәдім. Әйткәнемчә, бик бенефис туган көн уздыра торган кәефтә булмады. Эссез генә узып та китсен дигән идем. Авыртулар да булды. Узган ел авыррак булды, шуңа күрә бер дә бенефис уздырам димәгән идем. Безнең театрда инде юк инде Гүзәл апа. 35 ел эшләп, инде 36 ел була инде мартта. Менә сез әйттегез, Максим Горький урамы 13-нче йортта Тинчурин театры дип, мин Күчмә театрдан башладым. Без Кремльгә эшкә йөридек. Әйе. Кремльгә эшкә йөрибез дип үзебез көлә идек инде. Ул тишек түбәле, яңгыр үтә торган бина иде ул, кичкенә генә, сәхнәле, кичкенә генә репетиция ясый торган заллы. Шул Күчмә театрдан башладым мин эшне. Безнең атаклы корифейларыбыз белән, Гатабый Нуруллиннар белән, Сания Исмагыйлова, Люция Фарсиналар. Менә миңа шул бәхет мин татыдым. Көн сайын юлда, койда гына йөрмәдегез, әле шортлар да юк иде. Ул автобуслар дисеңме, ул түзүк булмаган юллардан йөрү дисеңме, ул кишидә йорт сайын авылларда кунып йөрү дисеңме. Ләкин сез шулай да менә шул елларны сагынып, ничектер моңсуланып искә төшерәсез. Шул еллар сагындырамы яки бүгенгесе рәхәтрәкме? Ул елларда сагындыра, ул күңелле иде. Ул батып каласың юлда, автобусны этеп чыгарасың, яки буранда батып каласың, тракторлар тартып чыгара, аны бригадирлар әле кайда ут яна, шунда кырт җырып барып, тракторап киләләр. Менә шуннан чыккач, ниндидер бер җиңүче кебек үзеңне хис итәсең. Тамашачы көтеп тора иде безне, кайтып китми иде. Ничә дә килеп җитсәк тә. Теге театральный училищены гына бетергән, яшь кенә кыз, юнәп кияргә кием дә юк. Бер заман гастрольдә кизиттегем тишелеп чыкты. Аны рәхмәт апа дибез инде. Авылдан авылга, кешедән кешегә күчеп йөрибез бит. Бер әби җамаулык белән җамап биргән иде Саба районында. Әле ул вакытта инде кием салымда әле шуның хәтлегенә. Шул катадыр туңадыр ул туңулар, катулар чыга хәзер әлбәттә. Менә хатын кыз өчен актриса тормышын сайлау, ул авыр бирелдеме? Авыр бирелдеме дип, ул бәләкәй чактан, яшьтән. Мин әбиләр белән үстем. Менә мин әбиләр ролен уйныйм инде. Театрда хәзер әбием эшчесе дә эш төрле, кайбер кеше әбиләр ролен биргәч аптырап кала. Мин әбиләр белән үстем, әбиләр җанына әбиләр керәдер, аларны күзәтәдер. Мин әбиләрне гомумән яратам, алар бик кызык кешеләр, әбиләр. Шуңа күрә миңа ул бик җиңел бирелде, мин аларны шул хәтле яратып уйныйм, ул әбиләр ролен. Хәзер инде яшьрәккә күчәрмен инде, аларны уйнап бетердем инде. Уйнамаган әби калмады димәк. Шуңа күрә әбиләр миңа шигырь өйрәтеп, менә фольклордан башлана. Бездә детский садикта, яследә юк иде, балалар бакчасы инде авылда. Әбиләр урындыкка бастырып, шигырь өйрәтеп, ул сабан туйларны көтеп аладыр инде, ул яшь. Без бәләкәй чакта бәйрәм иде инде, ул яңа елмы, сабан туймы, анда чыгыш ясыйсың, бүләк бирәләр, сабын, оек, җаулык, ул замандагы бүләкләр. Менә шул бүләкләрне алам дип, мине әби югарыштан килеп, җырага бикәйдибез инде без, Дәвани мине әзерләндерә, репетиция ясыйдыр. Шигырь өйрәтәдер, җырларга биргә мин 3 тапкыр сабан туйда чыгыш ясап, мин 3 бүләк кайтырга тиеш идем. Әйе. Бер сабан туйда 3 төрле чыгыш. Әйе, һәм шулай да буладыр. Мине әзерләндерәдер, шулай итеп, мин сабан туйны көтеп аладыр, инде күлмәкләр алдыртып, шүәк ул вакытта безгә әдер инде. Ул шул хәтле менә ул бәйрәм иде инде. Хәзерге бәйрәмнәрне мин бәйрәмдә, хәзер көндә бәйрәм бит инде. Тамашачы үзгәрдеме? Менә элек сез авылдан авылга йөргән тамашачы нинди иде һәм хәзер? Үзгәрде, тамашачы ничек кенә үзгәрде. Менә мин Сүнгән йолдызларда Фәрхи карчыкны уйныйм, тискәре образ. Менә без театральныйда укыганда, безне бит инде мәҗбүриләп диярлек спектакль карарга, менә шушы безнең здание инде ул Камал театры элеккеге спектакль карарга кушалар иде. Менә анда Сүнгән йолдызлар бара иде.
главный героинялар Алсу апалар, Илдар абыйлар. Менә шушы Фәрхине уйныйдырые Асия Харисова. Менә аны тамашашы шул хәтле яратмый иде. Шул хәтле ул менә баш игәндә дә куркып кына иядирие, аңа кул ташапмыйлар. Менә хәзерге минем Фәрхигә кул шабалар. Менә минем сәрвәрне кыйнатырга кирәк, җиннәрен кашырырга дигәч тамашашы күлеп куян эшләптер. Беләсезме? Хәзер тамашашы бөтенләй башка. Менә шушы образымны, менә шу рольне минем яратып карыйлар, аңлап та карыйлар. Ну, кайбер кеше көләргә килә инде, үзегез беләсез инде, сез артистлар. Менә хәзерге тамашашы теге элек бит инде үлгән дип кабул иткән, аксак дип кабул иткән, хәзер бит инде тамашашы башка төрле күзлектән аңлап карый. Яхшы ышандырырлык итеп уйный. Авыл кешеләре инде яхшы уйнасаң килештереп уйный диләр инде, бусы килештермәде диләр инде. Хәзерге тамашашы бик аерыла. Хәзер аңлы да бит инде тамашашы, хәзер бит инде информация күп. Шулай. 36 ел дейсез, менә шул 36 ел эчендә нинди генә персонажлар юк, Зөбәрҗат, Миңлекәй, Махрузалар, Фәрхит Туттиләр менә, Халидәләр, бүген көндә дә эшә бигенә уйный дисез. Менә 36 ел эшләп, эшләү ардырдымы дип туристлар дисе килби инде, киләчәктә дә әле уйнау теләге, уйнау дәрте бармы? Бар, мин бит әле яшь. Бит инде пенсияны озайттылар, миңа әле 58 яшьтә генә пенсияга чыгарга. Уйнау дәрте бар, минем уйнысым килә, менә мин Алла бирсә 6 мартта инде минем ул эш көне чираттагы Исламия Махмутованың үзе язган, үзе куйган спектаклендә без анда Лилия белән бер Махмутова белән бер рольне башкарабыз. Әклимә укытучы, ул ана роли, ул әби түгел инде. Мин шуңа күрә дә кичкенә булса да шуны сайладым, әйтәм, Ильяшта кияүләр белән уздырганым, ул әби инде. Мин әйтәм, менә шушы ана образы белән, ана роли белән үткәрим әле. Мин әйтәм, кичкенә рольләр юк, кичкенә артистлар бар диләр бит. Шулай. Анда шапка була инде, башыннан котлаулар булыр, кем мине ярата, кем мине хөрмәт итә, килерләр, котларлар дип уйлыйм инде. Рекламный роликларны инде, видео язмаларны инде җегетләр эшләп бетерде диярлек, Зөлфәт Хайдарович, Салават Хабибуллин, менә авызны җегетләр дип әле ачты менә, Гүзәл апам, моны булай эшләдек, монысын тегеләй эшләдек, менә булай эшлибез, тегеләй эшлибез. Менә уже эшләп тә куйганнар инде. Бөтенесе менә эшлибез, менә шулай. Демәк, менә шулай эшлибез дип йөрүче, әзерләнүче җегетләрнең һәм үзегез исән сау булса мана дигән теләктә торган көн, ул 6 март Алла бирсә, сезне тәбрик итү һәм сезнең башкаруда спектакль карау. Тамашачылар килер, зал Роспотребнадзорда рөхсәт иткәнчә шыгрым булыр дип өметләнәбез. Һәм киләчәктә дә бөтен театрда эшләүчеләргә, үзләренең бәйрәмнәрен үткәрүчеләргә шыгрым тулы залларга эшләргә, уйнарга насыйп булсын дигән теләктә. Гүзәл апа, без сезгә уңышлар, сәламәтлек теләп, сау булашабыз. Амин, шулай булсын.